Шәһәрнең үзәгендә бардыр бер сарай диләр. Анда тылсым курчаклары уйный диләр. Балалар әкият театры. Елда зурлап үткәрелә торган Чәчәкләр фестивале, якты төсләр һәм таныш йөзләр. Азат татар эстрадасына 2010 елны ташкын булып бәреп кереп, үз урынын булдыра алган җырчы. Аның җырлары хит-парадларда беренчелектә. Азат Фазылыев 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Gele yalıma yıptırsın diysen benim yüzler, Sina qaraptırsın diysen benim gözler, İşitirge telesen sen batur sözler. Yarakına, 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 Kireyken benim sina sağınıvım. Seni gibi məhəbbətdən qabanıvam, Ömür boyu sen ağına tabanıvam. Yarakına, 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 Həllərini anlayıb deysən birazına, Küngelinə tutsun deysən gülün ağzına, Yüreklərdə basın deysən gül yazına, Yarakına, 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 Sözlərini küngelinə salsın deysən, Yarattığım kavuştum alsın deysen, Gələşlərdə mən gülünə qalsın deysən, Yaratına, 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 Həllərini anlayıb deysən birazına, Küngelinə tutsun deysən gülün ağzına, Yüreklərdə basın deysən gül yazına, Yaratına, yaratına, yaratına. Gele yağıma yıptırsın deysen benim yüzler, Sina qaraptırsın deysen benim gözler, İşitirge telesen sen batur sözler. Yarakına, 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 Həllərini anlayıb deysən birazına, Küngelinə tutsun deysən gülün ağzına, Yüreklərdə basın deysən gül yazına, Yaratına, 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 Həllərini anlayıb deysən birazına, Küngelinə tutsun deysən gülün ağzına, Yüreklərdə basın deysən gül yazına, Yaratına, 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 yaratına. Tüttürü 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 tüttürü, Yüreklərdə basın deysən gül yazına, Yaratına qazan bizni yaratına.
Әле баягына Балташ егете җырлаган булса, хәзер исә Әтнә районы Күшәр авылы егете Азат Фазлыев кыздырды пирамида сәхнәсен. Һәм инде бик тиздән Әтнәдән микән белмим безгә берәр төрле күчтәнәч, берәр төрле бүләк, сувенир алып кайтыр безгә шушында. Һәм инде без бары тик рәхәтләнеп Азатны көтәбез, шушында кабул итәбез аның бүләген. Әлегә безнең бүләкләребез тула. Менә нинди бүләк алып килер икән үземә дә бик караңгы, хөрмәтле дуслар. Сезгә ничектер белмим, ләкин инде мин хәзер шушы колагы өчен белән генә Азатның тавышларын ишетәм. Кергенә атлап килде. Азат, сәлам! О, бу нинди әйбер бу әйт әле. Менә махсус алып килдем, үземнең кадерләп саклап тоткан шушы татар җырының 2004 елдагы афишасын. Бу афиша инде минем апаем бүләк иткән иде. Чөнки хыялым татар җыр сәхнәсендә теге барып, залдан гына карау. Инде менә хыял тагында күбрәк чыңгашты. Шушы татар җыр сәхнәсендә җырларга да мөмкинчелек чыкты. Рәхмәт бик зур бу бүләк сезгә инде кадерле бүләк булыр дип калам. Әлбәттә, бик зур рәхмәт, бик кадерле булачак бу безгә. Синең шулай ук инде барлык хыялларың да тормышка ашсын. Без сине тәбриклибез, котлыйбыз, иҗади уңышлар телибез. Һәм инде татар җырын алга таба дәвам итәбез.